Карашларың өте бала. Безнең монда әдәби кунакханә яшәрәк идем, матуррак идем. Зәйтүнә. Гафу итегез. Кызларда күбесе ошата иде. Килгәнсез икән артист булам дип эшләгез. Без алар белән серләшә идек, сөйләшә идек. О, Америка. Сәлам дуслар, яңа проект. Мин беренче кунак. Пилот проект башлыйбыз. Казанның танылган шәхесләре үзенең яраткан урыннары турында сөйли. Бүген беренче урыныбыз безнең икенче татар гимназиясе. Әйдәгез карап чыгабыз. Шиһабетдин Мәҗәни исемендәге икенче татар гимназиясенә мин 2001 елны укырга кердем. Әти белән әни мине бу гимназиягә алып килделәр. Ул вакытта директор Камәрия Зөннуровна иде, исәнмесез. Ул безне бик теләп кабул итте һәм укырга безне гимназиягә алды. Бу безнең кичкенәләр бүлеге. Монда беренче һәм 4нче сыйныф укучылары укыйлар. Без менә моннан гел ашарга йөридек ашханәгә, ашханә теге якта урнашкан. Ә менә монда безнең гимназияны тәмам алтын медальгә тәмамлаган шәхесләрнең фотосурәтләре эленеп тора иде. Минем истә калган ул Альбина Насыйрованың фотосурәте. Бүгенге көндә ул Баласити оешмасын оештыручы, башлап җибәрүче шәхес. Киттек алга таба. Әлеге коридор бик данлыклы коридор. Моннан әлбәттә бу коридор кичкенә якны тоташтыра, шулай ук олылар ягын тоташтыра. Һәм инде ниндидер чаралар булса, соңгы кыңгырау булганда, мәсәлән, менә монда барлык класслар тезелеп басалар иде дә, монда чыгарылыш сыйныф укучысы берәр егет, беренче сыйныф укучысын җилкәсенә утыртып, моннан соңгы кыңгырауны чыңлатып баралар иде. Монда безнең төрле картиналар эленеп тора иде, ә менә бүгенге көндә карабыз, заманча шундый әйберләр бар. Төрле мотивирующий сүзләр дип әйтик. Шулай Габдулла Тукай шигырьләрендә монда күреп була. Заманча, современные проблемы требуют современных решений. Киттек алга таба. Без хәзер улылар ягында, улылар бинасында, бу 3нче этаж. Монда безнең рус теле дәресләре үтә иде. Менә бу 3 кабинетта да төрле вакытта төрлечә. Менә моннан килеп без тәнәфес вакытында хозурланыйк, табигать белән. Менә монда бу кичкенә генә агачлар, алар менә монда гына иде. Мин әле 5нче сыйныфта укыганда, менә инде күрәбез, алар зур булып, матур булып үскәннәр. Монда әлбәттә зур гына ремонт эшләре үткән. Менә бу сирень агачын мин әле дә хәтерлим. Ул элек менә үзенә үсеп утыра, монда ширәм иде, һәр менә нинди җәннәт гөл бакча ясаганнар. Үзеңне әйткәндә, гимназиядә мин отличник булмадым, гел бишле билгеләрдә генә укымадым. Яраткан фәннәрем минем әлбәттә иҗат кешесе буларак ул әдәбият, татар әдәбияты, рус әдәбияты, татар теле, рус теле, рәсем, музыка. Хезмәт дәресын бик ярата идем. Хезмәт дәресләре безнең бу гимназиядә үтми иде, алар УПК дип атала торган җирдә үтә иде. Монда ерак түгел ул бина. Ә бу инде безнең актлар залы. Безнең тавыш режиссерының пульты астарак тора иде, һәр шундый матур корылма төзегәннәр. Ә инде сәхнәдә без шигырьләр укыйдык. Төрле фестивальләр үтә иде, безнең татар җыры фестивале. Күз сирпесәң оялтасың, күзләрең шундый нурлы, озын кирпекләрең аша карама алай туры. Читтән генә күзләп йөрим, үзең күрмәгән чакта. Карашларың өте бала, илтеп сала учакка. Әллә син дә ояласың, игътибарымны тоеп, мин күрмәгән чакта гына карашың ала уеп. Күзләр уйный, качыш, күрмәмешкә сабыша. Яшен утыдай карашлар, ярыша да ярыша. Фәнил Гыйләҗев шигыре. Менә монда безнең актовый зал, монда әлбәттә барысы да үзгәргән. Монда татар җыры фестивале үтә иде, безнең мәктәп эчендә уза торган фестиваль, төрле фәнни-гамәли конференциялар үтә иде. Ниндидер зур чаралар, атаклы шәхесләр белән, язучылар белән, артистлар белән очрашулар. Хәтерлим, хәтта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм театр, хәтерлим, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары, ул вакытта яшь артистлар, хәзер дә яшь артистлар, Резида Сәләхова, Артем Пескунов, Зөлфәт Закиров, Илфак Хафизовлар килеп Тукай әсәрләре буенча кичкенә генә күренеш спектакль күрсәткәннәр иде. Һәм менә вакытлар узгач, миңа да шул театрда эшләргә насыйп булды. Бу театр училищесында укыганда, моның турында аннары соңрак сөйләрбез. Менә шуларны күреп үстем, шулар белән бергә дә эшләдем, шуңа күрә мин бәхетле кеше дип саныйм үземне.
Безнең монда әдәби кунакханә иде, әйдәгез кирип карыйбыз. Монда заманында Пушкиногория, Пушкинские горы, монда безнең Пушкин кабинеты иде, менә без Пушкинның фотосурәтләрен күрә алабыз монда. Пушкиногориядәге, Псков өлкәсендәге, Псков шәһәрендәге күренешләрне. Монда безнең Альфинур Бушуева эшли иде, Альфинур Даниловна. Ул мине күреп алды да Пушкиногориягә чакырган иде сәяхәткә. Без Пушкиногориядә сәяхәткә йөргән идек. Менә монда балаларның дипломнарын күрә алабыз. Монда менә безнең дипломнарыбыз әле дә саклана. Альфинур апа җыеп барган. Шулай ук әйтеп узганымча, фәнни-гамәли конференцияларда катнаша идек. Менә бу безнең Поволжская научная конференция учащихся имени Лобачевского, Казан федеральный университета. Менә монда хәтта закладкасы да тора икән. Менә образ деревни в поэзии Есенина и Хадид Акташев, Ямов Идель, гимназия номер 2, 9 класс. Безнең сәяхәтнең икенче ноктасы Казан театр училищесы. Казанның уртасында, үзәгендә урнашкан Гоголь урамы, икенче йорт. Менә шундый бик матур бина. Архитектура ягыннан да ул миңа бик ошый һәм менә монда үзәк булгач, гел машинада үтәргә туры килә. Шулай ук самими, рәхәт, матур хисләр белән бу урынны искә алам. Бу урынны узганда гел яшьлек искә төшә. Кызлар белән аралашкан вакытлар, театрларга йөргән вакытлар. Менә шундыйрак урын. Күңелдә бик матур хисләр уята торган. Икенче гимназиядә 10нчы сыйныфта укыган вакытта 2011 елны мин монда күчтем, октябрь аенда. Әйтеп үтсәгәнемчә, театраль кружокларда укып, татар егете бәйгесендә җиңгәч, конференцияларда катнашканнан соң сәхнәне тирәнтенрәк өйрәнәсем килде, сәхнә осталыгын, сәхнә күнекмәләрен, театр дөньясын, кино турында күбрәк беләсе килү максаты белән мин әлеге театр училищесына укырга кердем. Монда безнең укытучыларыбыз, менә Илмир Хаматов күрәсез. Без аның белән укымадык, без Инсаф абый белән укыдык. Рәүф абый ул эшли театр училищесында. Монда шундый кыскача гына тарих. Шулай безнең сәхнә тел дәресләре үтә иде, төрле күнекмәләр ясап, дыхательный гимнастикалар ясап. Жестру, и, о, у, шундый күнекмәләр ясый идек. Бабыгди, бабыгдо. Шундый күнекмәләр ясап өйрәнә идек. Инде монда хәзерге вакытта бәлки дәресләр барадыр, студентлар юк, тәнәфес вакытында монда студентлар бөтенесе кем баянда уйный, кем курайда уйный, кем сәхнә телен шарлый, кем скакалкада сикереп тапмасалар ятлый бездә аны өйрәнгән идек барысында. Театр училищесында укыганда мин шулай мода түгәрәгенә йөридем. 2012 елның җәендә Япониядә эшләп кайтырга насыйп булды. Әлбәттә инде ул вакытта яшьрәк идем, матуррак идем, зифа буйлы, матур тавышлы ир-ат егет идем. Кызлар да күбесе ошата иде, театр училищесында укыган кызлар. Менә бу урында утырып без алар белән серләшә идек, сөйләшә идек. Гомумән театрда уку чоры, ул минем яшьлек чорыма туры килә. Шуңа күрә бу вакыт ничектер шундый самими хисләр белән истә калган. Театр училищесында уку минем өчен ничектер җиңел бирелә иде һәм кызык, рәхәт иде. Без менә бу ишекләрдән чыгып, менә шулай йөри идек. Ничектер монда йөргәндә мин үземне ниндидер лагерьда кебек хис итә идем. Менә шундый күңелдә рәхәтлек иде. Чөнки мин монда килдем, кино турында белергә, театрлар турында, менә ул бөтенесе шулай шул Казанда кайнагач, ничектер менә күңелгә рәхәтлек бирә иде. Кызыклы историяларга килгәндә, менә монда безнең 17нче аудитория һәм безнең ниндидер бер концертка әзерләнә идекме соң, ниндидер прогон ясый идек, ниндидер тамашачыларга әзерли идек, ниндидер проект Тукай шигырьләре буенча. Һәм минем курсташым Нияз Сабиров, Нияз Сәлам, сүзләрен ятламаган булган иде, ялгышмасам. Чыкты да бу сәхнәгә Габдулла Тукайның Зәйтүнәгә дигән шигырен укырга. Сәхнәгә чыкты да Зәйтүнә, Зәйтүнә, гафу итегез, диде дә кирип китте. Сүзләрен исендә калдырмаган, менә шундый кызыклы история. Һәм укытучылар безгә үзләренең фикерләрен әйтәләр иде. Һәм минем ниндидер шундый гадәт бар иде, гадәттән калдыргандыр мөгаен. Кызыклы ниндидер укытучыларның афоризмнарын теркәп бара идем блокнотка. Менә сезнең игътибарга укып китим әле берсен. Кеше үсешне генә карый ала, сез үсешне күрсәтергә тиеш. Үзегезне уятмасагыз, сезне беркем дә уятмый. Килгәнсез икән артист булам дип эшләгез. Тагын бер. Булдырасың икән, була, юк икән, бүтәнешез дисең. Моны безгә Аманулла Әмир Камалиев әйткән иде 4 октябрьдә 2013 елны. Эстрада артисты бөек психолог булырга тиеш, сез актерлардан аерылып торырга тиеш. Эстрада артисты уйламыйча эш итә алмый. 28 февральдә 14 елны Гыйлемхан Хадиевич әйткән. Гыйлемхан Хадиевич ул безнең ул вакытта театр училищесының директоры иде. Безнең 3нче урын Казан мәдәният үзәге НКЦ Казань.
Менә монда шулай бик матур итеп шәһәрне үстерделәр. Безнең шәһәр җитәкчелегенә рәхмәт. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка рәхмәт. Ни өчен бу җирне мин яратам? Монда беренчедән гаилә белән күңел ачырга чыкканда, һава суларга чыкканда, хатын белән чыкканда, бала белән чыкканда, әниләр белән йөргәндә, менә монда хозурланып колясканы итеп йөрибез. Һәм менә бу яклар миңа нишләптер Брат киносын искә төшерә, Брат 2 киносын. Америкада йөргәнен. Менә монда мин килеп басам да чыннан да Америка дип әйтәм. Ни өчен Америка дип әйтәм? Чөнки бер заман безгә килгән иде телевидениегә Кирам Абысатиев, атаклы баянчы, легендар шәхес. Һәм бергә фотога төштек, истәлеккә дип фотога төштек тә, каяны кеш карап алдым әле ди фотоны. Телефонны маңгар бирдем дә Кирам абыйга карый да, "О, Америка" дип миңа әйтә. Шуңа күрә мин дә нәрсә беләндер хозурлансам, нәрсәдер минем күңелемә ятса, мин дә хәзер шулай "О, Америка" дип әйтәм. Шуңа күрә менә шундый матурлык. Бу җирне яратмыйча мөмкин түгел, чөнки монда машинасы белән килгән кешегә парковка бар. Җәяү йөрүчеләргә дә шулай уңайлыклар тудырылган, матур итеп менә матур агачлар үсә. Менә монда тиздән Алла бирсә, бәлки футболда уйнап булыр дип уйлыйм. Монда әле ясала әлбәттә. Тегендә безнең Урам паркы бар, бик матур. Монда барлык уңайлыклар бар. Менә монда берәрсе концерт куям дисә, концерт та куеп була, матур итеп урындыклар да дөрес итеп ясалган. Гомумән менә монда булай матур итеп утырып, һава сулап була. Казан турында уйлап, композиторларга Казанга карап хозурланып, моңланырга була, шагыйрьләргә илһам алырга. Сезнең дә яраткан урыннарыгыз булса, Казанда үзегезнең фикерләрегезне бу видео астында языгыз. Бергә сөйләшербез, гәпләшербез. Казанның матур җирләрен бергә барлыйк Идел журналы белән. Язылыгыз, лайк куегыз, бергә булыйк, бердәм булыйк.